Әлфия Халилулловна Яфарова хөрмәтенә алдагы кытлау сәламе дә яңгырый. Бу юлы Терешка поселениесе администрация башлыгы һәм бар хезмәттәшләре аңа йөрәк түрләреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен юллыйлар. Бер эш урынында көн сайын күрешеп, бар авырлыкларны бергә бүлешеп, шатлыкларда бергә куанышып, озак еллар эшләгәч, хезмәттәшләр генә түгел, туганнар сыман якын кешеләргә әйләнәсең. Менә без дә инде Әлфия Халилулловнаны бүген хезмәттәш буларак кына түгел, чын дустыбыз сыманда юбилее белән котлысыбыз килә. Иртән иртүк йөгерә-йөгерә ул эшкә чаба. Әйтерсең, барлык булган борчуларын ул капкасы артында ябып калдырып, эшкә һәр вакыт тик позитивын гына алып килә төсле. Гел елмаеп эш урынында сине каршылый да хәлләрне белешә. Аның урынында башка берәүне дә күз алдына китерү мөмкин түгел кебек. Чөнки гаҗәеп төгәллек, тормышның барлык өлкәләреннән дә хәбәрдар булуны, тирән белем һәм осталык таләп итүче бу хезмәт бөтенләй белән аныкы кебек. Коллективта яхшы киңәшче дә, аш-су, бакчачылык, йорт алып бару, башкасымы, ул теләсә кайсы тармак буенча киңәш бирә ала. Гаиләсендә дә үрнәк ул. Нинди генә авырлыклар килсә дә гомердә каушап калмый. Бик күпләргә чыдам һәм сабыр булып, әкрен генә тормыш йөген тарта. Хөрмәтле Әлфия Халилулловна, без сезне киң күңелле, үз хезмәтен җиренә җиткереп башкаручы, һәр вакыт ярдәмчел, кыен чакларда терәк булырга сәләтле, тынгысыз хезмәттәш буларак беләбез. Тырыш һәм намуслы хезмәтегез, кешеләргә карата игътибарлы, яхшы мөнәсәбәттә булуыгыз белән авыл халкының хөрмәтен яулаган шәхессез. Бүген нәтиҗәле хезмәтегезне күпләргә үрнәк итеп куярлык, алда әле тагын да биегрәк яулы сүрләр һәм куанышлары көтеп торсын сезне. Юбилеегыз белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Матур да, җылы да, мул да, югалтусыз да булсын әлеге чор сезнең. Чөнки әле кышлар бар, якыннарыгыз алдында яулысы яңа үрләр бар, хәзергә исә юбилеегыз белән сезне. 50 яшь ул күп тә, аз да, 50 яшь ул олы юл. Төрлесе булгандыр юлда, юллар җиңел булмый ул. Авыр чакта бирешмәдең, сынмадың, сыгылмадың, тормышның давылларында аумадың, йыгылмадың. Һәр чак шулай яшьлек дәрте синдә янып торсын җәйге ушактай. Саулык, байлык, күп шатлыклар шиксез булсын язгы офыктай. Без көйләгән хөрмәт бишегендә тибрәлгәндә сайрар асыл кыш. Син бәхетле, син бәхетле, син бәхетле дип хатын-кыз. Хөрмәтле Әлфия Халилулловна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Юбилейлары җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең.
yıllarını üstesin. 50 yaş degizde bek küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkenisin. Algan ömrüngde teksin ah Xudayım, bäxtli yıllarını üstesin. Юбилейлар жетеді, ömür öte, bulutlar atqanda yaqtılıq. Şuшы матур истәлекле яқты күннәр, қалыр бір сөйлерге сағынып. 50 яш бигәздә бик күптә шикелле, ömrünün yarытысын үткәнсең. Алган ömrüngдә тик син ah Xudayым, бәхетле yıllarını üstesin. 50 yaş degizde bek küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkenisin. Algan ömrüngde tek sin ah Xudayım, bäxtli yıllarını üstesin. Algan ömrüngde tek sin ah Xudayım, bäxtli yıllarını üstesin. Bäxtli yıllarını üstesin.